Мобильный поликлиника ашу, конечно, кирәк, потому что bütün халык монда поликлиника йөри алмый. Олы кешеләр, олы апалар, абыйлар монда килгәндә, алар монда bütün специалистлар була килеп монда күренәләр. Бик күп кенә арулар определяться итә. Табиблар килүнең беренче көннәре булуга карамастан, эш яхшы оештырылган. Тотбүләр авылы фельдшеры Роза Әмирова координатор ролендә. Кабул итүнең килеп баруын тәэмин итә ул. Исәнсев авыл җирлегенә керүче авылларның барысыннан да фельдшерлар ярдәмгә килгән. Табибларга күренүчеләр квалификацияле белгечләрнең кабул итүеннән канәгать. Бик әйбәт оештырганнар. Авыл халкы шәһәргә барып күренә алмый. Без бик канәгать. Кардиологка кердек менә, бик әйбәтләп карады, электрокардиограммалар ясады, бик матур итеп карап җибәрде. Без канәгать. Йөрәк кан тамырлары авырулары булганнар Тотбүләр фельдшер-акушерлык пунктында кабул итүче кардиологка мөрәҗәгать итә. Табибка күренгәнче пациентның электрокардиограммасын яздыралар, кан басымын үлчиләр. Условия есть. Мы делаем перед приемом ЭКГ, замеряем давление, и потом уже пациент заходит на прием и осматриваю пациента. Конечно, вот сегодня я вижу, что часть пациентов идут не совсем по моему профилю. Есть пациенты с бронхиальной астмой, с бронхитами, с язвенными болезнями. Здесь, конечно, нужен не кардиолог, другие специалисты нужны. Правительство программы, шуның буенча киләбез, карыйбыз. Кешеләр киләләр, авыл кешеләре үзләренең өмет белән киләләр врачка күренергә. Алай начар организована дип әйтмәс идек. Кешеләр киләләр, тәртипле генә узалар. Урыннар бар, кушытка бар, карага стель бар, карыйбыз. Әйбәт, нормально. Вроде бы канәгать. Врачлар да, бернеләр дә. Мобиль поликлиника Тотбүләр авылында 2 атна эшләячәк. Якын тирә авылларда яшәүчеләр дә табибларга мөрәҗәгать итә ала. Алдан кайсы көнне нинди табиблар кабул итәчәген белешеп барырга кирәк. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.